Татарстанда бүтін илдәге кебек коронавирусқа қаршы көмәк вакцинация башланды. Вакцина ясату үшін башта яшәү урыннарындагы поликлиникага шалтыратып, терапевтка язларга кирәк. Түбән Кама шәһәрендә вакцинацияга кушылды. Биредә инде табиблар, укытучылар, полиция хезмәткәрләре прививка ясаткан, хәзер исә башка категория кешеләр арасында ковидтан вакцина ясатырга теләүчеләр исемлеге төзелә. Теманы Альбина Валиева дәвам итә. Медицина хезмәткәрләренең эш көне әңгәмәдән башлана, пациентның хәлен сорашкач коронавирустан прививка ясала. Беренчеләрдән булып табиблар вакцинацияләнә. Халыкны дәвалау өчен мәкерле чир белән көрәшүчеләр үзләре сәламәт булырга тиеш. COVID-19га каршы укол ясатыргамы, юкмы дигәндә Түбән Камалар 2 төркемгә бүленде. Әгәр мине терапевт лечит итә икән, аның сүзен тыңламый булмый алмыйм. Потому что мин аңар подчиняюсь. Ул минем докторым. Кирәк дип әйтсә, ясатасыз. Ясатам. Кирәкми дип борылып чыгып китә алмыйм. Ясатабыз, чтобы ширләнмәсен хотя бы. Ясатабыз обязательно, Алла версә. Полный ышанам мин аңара. Ясатам обязательно. Ә ни өчен? Ширләмәскә. Теләге булган кешегә 2 укол ясыйлар, икенчесен 3 атнадан соң кадыйлар. Прививка ясаткан пациентларның сәламәтлеген 6 ай дәвамында табиблар күзәтәчәк. Алар пандемияны бары тик вакцина белән җиңеп булачак дип белдерә. Гомумән алганда Түбән Камада коронавируска каршы прививканы 300-дән артык пациент ясаткан. Бу табиблар, укытучылар һәм полиция хезмәткәрләре. Алар үзләрен яхшы хис итә. Альбина Валиева, Евгений Лызаев, Ренкара.